Хәерле кич. Замана хатын кызларга бик күп таләпләр куя. Без шибәр дә, акыллы да, уңган да, булган да, уңышлы да, тыйнак та, гаиләле дә, балалы да, эшле дә булырга тиеш. Без хатын кызлар моны күтәрә алабызмы соң? Гомумән күтәрә алырга кирәкме соң? Бишкә ярылу хатын кызга мәҗбүрме соң дигән сорау белән без мөрәҗәгать итәбез килә беренче чиратта. Хатын кызларга ислам нәрсә куша? Шул турыда да бүген сөйләшеп аласыбыз килә. Гаять мөһим тапшыруның берсе, теманың берсе дип саныйбыз. Килгән кунакларга рәхмәт әйтеп, башлап җибәрәбез. Әйе, тапшыруның берсендә бер хәзрәт шундый сүзләр җиткергән иде. Хатын кызларның төп роле ул әни булуда һәм хатын булуда. Шуңа күрә аңа идә утыру зарури әйбер дип. Менә сез килешәсезме бу сүзләр белән? Бүгенге заманда идә утырып кына була микән хатын кызларга? Әйдәгез, хатын кызлардан башлыйк инде, аларга сүз бирик. Идә утырмый торган хатын кызлардан башлыйк инде. Әйдәгез. Башлыйк. Кайсы Гөлназдан башлыйбыз? Кайсыбыз идә утырмый? Мин сезнең җавабыгызда тарткалашудан аңладым инде җавапның асылын. Беләсезме, бу инде шәхси менә һәрбер хатын кызның үз эше. Менә хатын кыз ул бит инде бөтенесе бер дигән сүз түгел. Менә без бөтенебез хатын кызлар, ләкин без төрле. Кайсы бер хатын кызның шул хәтле күп энергиясы, һәм ул энергия өйдә генә сыеп бетми. Ул аны нинди менә җәмгыятьтәге үзенең урынын тупларга тырыша, ул аның шундый максатлары бар. Ул аңа бәләкәй вакыттан ук укыган, әзерләнгән. Һәм аны ничек өй эшенә бикләп куясың ул хатын кызны. Ә кайсы бер хатын кыз өй эшендәге эшләрне эшләргә, иренә игътибар бирергә, балаларны карарга, аның хәтта аңа да көчкә энергиясе җитә. Аңа җәмгыятьтә үзенең урыны кирәк түгел. Ул өй эшендә үзенең эшләрен, вазифасын үтәп битерсә, аңа шул шөкер. Гөлназ, сез ничек уйлыйсыз? Сезнең энергиягыз нәрсәгә җитә дип сорыйк әле. Без бит сезнең белән шундый бер тиенлек дөньяда яшәбез, иртәгә нәрсә буласын беребез дә белми. Беләбез нинди вазгыятьтә яшәйбез хәзер. Әгәр дә хатын кыз өйдә генә утырырга тиеш икән, Аллам сакласын, ә синең ирең үлеп китсә, ә синең ирең, юк дип менә кияүгә чыкмаган ул, яисә балалы хатын кызлар, алар өйдә утырып ничек ашатырга тиеш үзләренең балаларын. Шуннан да без, мин инде шәхсән үзем турында әйтәм, өйдә утыра торган кеше түгел. Һәм мин чөнки үземне башка юнәлештә кирәгрәк кеше дип саныйм. Но минем янәшәмдә, иремдә, балаларым да барысы да каралган, ашалган, килгән чиста пөхтә. Ул мин Гөлназ белән дә килешәм. Ул әлбәттә инде, но минем энергия өйгә генә сыеп бетми. Шуңа күрә мин һәммәбезгә дә җиткерә алам. Шуңа күрә бу инде шәхсән, миңа калса, хатын кыз инде әлбәттә өйдә генә утырырга тиеш түгел. Менә Миләүшә ханымның 8 баласы, ул балаларын тәрбияләргә дә, шул ук вакытта эшләргә дә өлгерә. Каян аласыз шул әлеге дә баягы энергияне? Ресурсыйны. Иң беренчедән шуны әйтәсем килә, динебез безнең хатын кызга эшләргә таләп куймый инде, не заставляет хатын кызны инде. Хатын кызның Аллаһ Тәгалә Коръәндә аңа өйдә утырырга мөмкинчелек бирә. Яки хатын кызның вазифасы инде әлбәттә эшләргә түгел, өйдә утырырга, вазифа дип әйтәм, хакы. Аның хакы, ир кеше аны эшкә куып чыгара алмый. Шулай бит инде. Ләкин теләге булса? Теләге булса, ире белән бергә, әлбәттә инде бергә уртаклашып, киңәшләшеп инде, сөйләшеп инде бер нигә салып, җайга салып инде алар ниндидер бер карар карый алалар. Ләкин аны инде ире белән бергә, чөнки ул гаилә, шулай бит инде. Менә мәсәлән, сез әйтәсез, 8 бала эшлисез. Менә минем әни шулай дип әйтә, әле сөйләшеп утырдык тоже. Минем туганнарым шулай дип әйтә, җәй көнне ындырга кайтабыз бит, ындыр табагы, да сыер савырга инде, әни безнең авылдан хәзер. Миңа булар әйтә, юк, син акча өчен эшләргә тумадың. Син хатын кыз башың белән ындырда ничего делать дип әйтәләр, тем более сыер савырга. Мин кичкенә сыерлар зур, хотя бидә сава идек инде. Менә шул минем күңелемә кирип калган, хатын кыз бу дөньяга акча эшләр өчен килмәгән. Аның вазифасы башка. Шуңа күрә хатын туздырыр өчен туган хатын. Ул акчаны туздырыр өчен. Ул акчаны әлбәттә инде менә мәсәлән, минем очракта мин үзем өчен эшлим. Ягъни бу минем хобби шикеллек, укытам, курслар алып барам, тәҗвид дәресләре укытам. Ул минем әлбәттә идән, яки менә мин балалар белән, гаилә белән инде 62 мәртәбә институтка чыгып керәм. Фақат шул үзем өчен инде. Һәм мин бер кайчанда күп иттереп акча эшли алмыйм, һәм мин аның өчен ният тә куймыйм. Ул миңа кирәкми. Чөнки мин буны дөньяга
ничек әйтергә тегем, вдохновлять, в общем-то, килдек без хатын-кыз буларак. Иратларны. Иратларны. Яхшы менә шаган сезнең аңлашылды. Әйме, без менә шушы ситуациядә әлегә иратлар зәңгәр төймәгә басса да, критик массаны җыйк, аннан соң җавап бирербез. Ләкин әлегә безнең исәп-хисап 2-гә 1 кебек тоела, чөнки Миләүшә ханым барбер дә менә сиңа хәзрәт әйткән позицияны якларга тырышты. Тагын бер хатын кызыбыз, тагын бер нәфис зат вәкиле бар. Аның да фикерен иштегәнбез. Лилия ханым, һәм менә әйтеп киттеләр, минем өчен акча эшләү ул ниндер бурыч, анда максат түгел дип. Ә сез киресенчә мөселман хатын-кызларын акчаны эшләргә өйрәтәсез дип беләм. Менә алар өчен никадәр үз максат икән ул акча эшләү. Мин кызлар белән килешәм. Һәрбер хатын-кызның характерлары төрле. Наверное, сезнең белән килешмим. Шулай ук мөселман хатын-кызларын акча эшләргә өйрәтәсез дигән сүзләрегез бик үк дөрес түгелдер. Аларның әгәр дә теләкләре булса, без аларга төрле вариантлар күрсәтә алабыз. Но мәҗбүри түгел. Мәҗбүри курслар түгел. Әмма запрослар белән килүчеләр бармы? Мәсәлән, минем күп итеп акча эшлисем килә дип. Шундый запрослар бар. Чөнки менә узган тапшыруларның берсендә, нәкъ менә сезнең оешмадан килгән вәкил, ул әйткән иде, без хатын-кызларны акча эшләргә өйрәтәбез, үзләренең кадерен, бәясен белергә өйрәтәбез дип. Менә шул сүзләрдән чыгып әйтү. Әйе, аңладым. Әгәр дә хатын күп акча кемдер өчен 100 мең дә бик күп акча, әйме? Шуңа күрә монда күп акча разные понимания. Субъектив. Әйе. Шуңа күрә әгәр дә хатын-кызларның энергиялары, белемнәре һәм вакытлары бар икән, нишләп тәген әле алар акча эшләмәскә тиеш. Әйе. Әгәр дә ир белән хатын арасында килешү бар икән, безнең абыстаебыз әйтеп китте. Хатын-кызның эшләүе ислам динендә тыелмаган. Ләкин хатын-кызның эшләгән акчасы үзенә генә калырга тиеш. Ул аның хакы. Теләйкән иренә бирә, теләйкән юк. Менә шул ягы бар бит аның. Ләкин бар безнең теге бүген көндә шушы заманада формалашкан шундый төшенчә бар. Теге нәрсә дип аталар ул гаилә бюджеты дигән. Менә әгәр дә ир белән хатын килешәләр икән, менә хәзерге заманда бигрәк тә тегендә кирәк, монда кирәк, балаларга кирәк, садикка кирәк. Әйдә без бер бюджет тотабыз. Уртак бюджет, әйе. Һәм син дә ала аласың минем акчамны, мин дә синекен алам кирәк булса. Анда килешү булса гына, әлбәттә ул бюджеттан ир кеше дә, хатын-кыз да, я хатыны да аны файдалана ала. Ләкин хатын-кыз әйтә икән, юк, бу минеке, үзенекен файдалан дип ул аның хакы. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйткән бит инде, хатын-кызның төп вазифасы бар. Иң беренче, иң хәерле хатын нинди хатын дип сорагач, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям мәсәләдә, ул шундый хатын диде. Аңа карагач ир кеше шатлана ди. Ягъни шатлык китерә торган хатын. Әгәр дә ул һаман эшләп, ирен оныта торган булса, каян шатлык килсен инде монда? Яки ире теге бераз соңрак кайтып, яки хатыны соңрак кайтып, аннан соң инде аларның араларында ниндер бер аңлашылмаучанлыклар барлыкка килә башласа, монда нинди шатлык булсын инде. Шуңа күрә хатын-кызның төп вазифасы ул ирне шатландыру. Ягъни ир кеше ачуланып кайтты икән, башта ашат син аны диләр. Аннан соң сөйләшерсең. Шулай бит инде. Куйдылар аны. Шулай бит инде, ул бит инде. Бигрәк иске сүзләр сөйлисез дигән. Хатын-кызның ир кешенең табигаты шундый. Ул ашамаса сөйләшмәй. Вот, хатын-кызның сөйләшәсе килә, аш булса да, аш булмаса да. Аны шуңа күрәсең икән, ирең аш икән, ашат башта. Бу хатын-кызның беренче вазифасы. Икенчесе, әгәр дә ир кеше бер нәрсә кушса яки сораса, хатын-кыз итәгатьле була диде. Менә бу итәгатьле дигән сүзгә нәрсә керә? Хәерле ана булу да керә, хәерле хатын булу да керә. Монда бүтән хатын-кызның гаиләдәге булган вазифалары керә. Әгәр дә хатын-кызның бар икән мөмкинлеге, бар икән хоббисы, бар икән ниндер бер юнәлеше, менә минеке шәхсән минем хатын журналистика белән шөгыльләнә. Ләкин өйдә эшли ул. Әгәр дә күңелендә бар икән ул аның, эшләсен, нишәп юк.
Тимиргали хәзрәт, менә әз генә килешмим сезнең белән Гөлназ да бәлки миңа кушылыр. Ничектер хатын-кызларның гел икенче планга. Сез менә әйтәсез, менә аның хоббисы, бәлки ул Аллаһтан бик сәләтле табибтер һәм аның теге өйдә иренә ашарга пешергәнче, бәлки анда нәни балаларны коткару күпкә хәерлерәктер, күпкә саваплырактыр. Менә җир йөзендә бер җумһуриятта, бер илдә ике хуҗа була алмаган шикелле, гаиләдә дә бер хуҗа булырга тиеш. Әгәр дә хәзер тегесе үзенең хукукын итә башласа, иредә нәрсә әйтә башласа, мин хуҗа, син хуҗа, монда инде русча әйтмешли бардак була инде. Һәм хуҗа ул беренче чиратта ир булырга. Мин әлбәттә килешәм, чөнки инде ике кеше, ул бит инде ике аерым бер хуҗалык кебек инде алар кушылалар, әйме? Һәм алар бит инде ничектер бер-берсенә җайланырга тиешләр, һәм монда әлбәттә килешү булырга тиеш. Ләкин менә мин хәзер инде 4 ел буена минем хатын-кызлар клубы бар, оешмасы. Йөзләгән хатын-кызлар белән эшләү дәврендә мин шуны аңладым. Безнең клубның исеме дә баланс. Баланс кирәк. Менә кайсы бер хатын-кызлар гел өйдә генә утыра башлар, аларга ошый ул, ошый. Ул балаларын бик ярата, ирен ярата, өйен ярата, матурлата. Ләкин ул дистәләгән еллар буена шулай теге декрет ялымнан чыкмыйча өйдә утырса, ул бит сула, менә гөл кебек сула башлый, сусыз гөл кебек. Аңа да бит ниндидер илһамдыручы, ниндидер шөгыль кирәк. Алар әйтәләр инде, менә мәсәлән без оештырабыз очрашу. Ох, шундый рәхәт булды, күрештек, сөйләштек. Ох, хәзер рәхәтләнеп өйгә кайтам да, гаиләмә берәр тәмле әйбер әзерлим. Хатын-кызларга кирәк бит каяндыр илһам алырга. Мәсәлән, башка хатын-кызлар белән күрешү, сөйләшеп утыру, менә хәзрәтебез дә әйтеп китте. Хатын-кызга гомумән сөйләшергә ярата. Тапкыр күбрәк сөйләшергә кирәк аңа иргә караганда. Хатын-кызларның гомумән менә аның табигый шундый мохтаҗлыгы бар, аның сөйләшәсе килә. Ләкин инде ире эштән арып кайткан улан, әйдә сөйләшәбез. Аның бит иренең инде 100 проблема анда башында. Ул әле арыган, аның ашыйсы килә, ял итәсе килә. Ой, тукта, хәзер әзрәк ятып торам әле. Мин шуңа хатын-кызларга әйтәм, мин әйтәм, интектермәгез ирләрегезне. Ял итсеннәр. Ашатырга кирәк. Ашатырга кирәк. Ял итсен, ятып торсын, телевизор карасын, гәҗит укысын. Син үзеңнең менә шул сөйләшергә теләгәнлегеңне башка хатын-кызлар белән син аны үти аласың. Или үзеңнең хоббиң. Мәсәлән, син матур итеп рәсем ясыйсың икән, ул очра шундый хатын-кызлар белән шундый түгәрәкләргә йөрәйме? Ирең эштә булганда син вакытың җитсә, пожалуйста, ул бит инде тыелмаган, ул бит тыелмаган. Иркеше рөхсәт итсә, пожалуйста. Аннары тагын бер мәсьәлә бар, өйдә утырган хатын-кызлар берникадәр вакыттан соң иратка кызык булмый башлый дигән фикер бар, Марсель, син ничек уйлыйсың? Әмма җавабыңны рекламадан соң белербез. Яшәешнең цивилизацияның гомумән алганда инде ачык хакыйкате ир-ат белән хатын-кыз хаклары тигез. Без бу хакта сөйлибез, хатын-кызлар бу хаклыкны гел дулый, расларга тырыша. Ләкин барыбер дә күп кенә мәсьәләдә килешмәүчәнлек килеп чыга, бәлки әле сораулар туадыр. Шу сорауларга җавап бирергә тырышабыз без бүген. Соңгы сорауны без юллап калган идек Марсель әфәндегә. Луизның фикере буенча, хатын-кыз өйдә әгәр дә озак вакытта утырса, иратка да, иренә дә кызык булмаска мөмкин. Никадәр дөреслеккә туры килә бу сезнең күзлектә? Минем фикер генә түгел. Башкаларны тыңлаганнан соң тагын үзем теге фикеремне туплап әйтәсем килә. Менә ул теге ирләр белән хатыннарны тигезләү кайчан башланды? Ул да булса теге тарихка күз салсак, менә шу сугыш вакытыннан соң, теге Бөек Ватан сугышы вакытыннан соң ирләр кырылып беткәннән соң хатын-кыз инде теләсә-теләмәсәдән эшкә чыкты, комбайнга утырды, рульдә йөри башлады, бүтән эшли башлады. Һәм шушы вакытнан соң минемчә әкренләп теге дилбәгә ышкынды даган. Шуннан соң Совет заманында безне ирләр белән хатын-кызларны гомумән теге тигезләп куйлар бит инде. Шул вакыттан башланды менә бәйбер. Һаман әлбез теге дилбәгәне җибәргән хәлдә шулай итеп эшлибез. Һәм монда бит әле ир хакы дип әйтеп китте менә хәзрәт. Дөрестән дә ир хакы бар. Ир хакы өстенрәк тора. Ислам дине буенча караган вакытта башка әйбер бар, ул да балалар хакы. Чөнки ир кеше өйләнгән вакытта бит баланың хукукы, балага исем бирү һәм шулар арасында бар балага яхшы әни дә сайлау. Димәк, син бит инде балаңа тудырганнан соң аңа бит ул дөрестән тәрбияне бүгенге көндә барбыр ничек кенә әйтсәк тә әниләр күбрәк бирә. Әниләрнең сүзләрен балалар күбрәк тыңлый. Һәм менә бүгенге көндә шушы ситуациядә менә мәктәпләрдә, менә бу теге
балаларның үзләрен қоярга белмичә, нәрсәшерә белмичә йөрүләре дәген, минемчә менә шушы ситуациядән килеп чыга торгандыр. Чөнки әнинең акча шисе бар монда, әтинең хаманда акча шисе бар, хаманда теге монда җитми, тегендәге тишкин тумаларга кирәк дигәндәй, менә шу ситуациядадыр. Ни өчен менә теге әниләр элегрәк өйдә утырганның плюсы нәрсәдә булган? Менә әйтеп китте бит әле, элегрәк гаиләдә менә караса әби балаларда 9 бала, 10 бала тудырганнар. Алар үзләренә карата дәүләткә, милләткә дип әйтәсем килә инде, балалар тудырганнар. Безнең бит теге демографик хәл. Демографик хәл бит ул вакытта шулкадәр яхшы булган. Бүгенге көндә тегеләй итеп карыйлар, дәүләт акча биреп карый. Эшләргә вакыты да булмады алар. Шуңа күрә аның үзе эше булган. Чөнки ул бит мен әйтәсем теге хатын-кызның өйдәге шул бик авыр эш. Әле менә бүгенге көн белән чагыштырганда, элегрәк бит әле ул теге кирендәгән җуалар иде, унга төшереп, маллар да бар иде, анда бүгенге көндә бит әле ул эшләр җиңелгән хәлдә. Шуңа күрә минемчә өйдә рәхәтләндереп, балаларны тәрбияләп, ирләрне тәмле иттереп ашатса, минемчә бу күбрәк файда китерер дигән. Теге сорауга җавап. Теге сорауга җавап. Кайсына? Өйдәге утырган хатын-кыз берникадәр вакыттан соң иренә кызык булмый башлый. Юк, монда бит шул бүтән әйбер ирнең хакы дигән әйбер бар. Ул аны һәрвакытта теге сула башласа, ире кайтып инде әкрен генә аңа су сибергә тиеш. Гөлгә сипкән шикелле. Менә өйдәге гөлне карап торабыз бит, шулай иттереп. Әкрен генә суын сип теге, бәлки 5 меңлекләр белән анда, бәлки чәчәкләр белән, шулай күрә моның теге хутлары бар инде. Минемчә шулай. Ләкин фикер бер, хатын-кыз гаиләгә генә багышлап, бәлки үзен карарга вакыты булмаса да, иратка ул кызык булып кала. Шулаймы? Яки монда да хатын-кыз баласын табырга тиешме? Өйгә генә багышлап түгел, шул вакытта ире өчен кызык тырлык булып үз үстендә дәштерә тиеш. Макияж эшләргә тиеш дип әйтәсегез килә инде. Чөнки безнең ситуация киресенчә, бит әйме, урамга чыкканда, җәмгыятькә чыкканда хатын-кыз идеаль чыга, ираты өчен әлеге дә бая. Рамантурында Коръәндә бар. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, хатын-кызны хәзинә рәвешендә аны тасвирлый. Хатын-кыз ул хәзинә сыман ди. Без бит инде үзебезнең алтыннарыбызны, көмешләребезне бөтен кешегә күрсәтеп йөрмибез. Мактанып, менә шуның кадәр сандыкта саклыйм дип. Ул каядыр шунда, базы эчендә ята ул сакланып, һәм беркем белми дә. Хатын-кыз да хәзинә дип атаган Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә аны каплагыз дип безгә әмер итә. Беренче шаратта шуны белергә кирәк. Икенчедән, хатын-кыз теге сез әйтмәшле бөтенләй депрессияга китеп, бөтенләй югалганчы дип әйтәсе килә инде. Ир кеше аңа булышырга тиеш. Балалар белән. Бала кичкенә баланы карашырга да ярдәм кирәк. Анда сау-сабаларны җыурга ярдәм итсәң, ул шәшәк кебек йөрәчәк. Нидер вакыт, шәхси эшләре шу вакыт име? Ресторанга чакыр, кафега чакыр бераз. Bütün иратларны без бер калыпка хәзер солдык кебек, алар бөтенесе дә акча эшли, алар бөтенесе дә тормыш тарта. Bütün иратлар да андый түгел. Кайбер иратларны әз генә типкәләргә кирәк. Ни өчен шулай типкәләргә кирәк? Чөнки дилбәгә китте уже. Әйе, менә андый хатын-кызлар, ул хатын-кыз өйдә утыра алмый, инде иратның бер нәрсә. Инде ул теге мин нишәргә кирәк дип теге шипитә, ни акча эшләргә. Ир шуны күргәннән соң ярар эшләсен дип. Без 21 гасырда яшибез беренчедән, интернет заманасы. Әйтим әле, Марсель, элек дәүләт өчен балалар тапмаган инде. Син әкият сөйләмә, пожалуйста. Ни өчен балалар туган күп иттереп? Чөнки саклана алмаганнар. Хәзер инде хәзер хатын-кызларда, иратларда аңлый. Ул баланы табу гына түгел, әле аны үстереп, аңа тиешле репетитор да кирәк, занятие да кирәк. Без хоккейга да йөрибез, репетиторга да йөрибез. Хоккейга шәхсән әтисе генә йөртә. Менә вазифа турында хәзер без әйтәбез. Иратның вазифалары, хатын-кызның вазифалары. Хәзер 21 гасырда машина бар, һәрбер әнисендә дә бар, әтисендә дә бар. Телисең икән, йөртәсең төрле кружокларга, ләкин аны йөртер өчен, хоккейда уйнар өчен күп акча кирәк. Аны кем эшли? Әти белән әни бергәләшеп эшли. Юк, акча гына түгел, монда хатын-кыз ресурсы да кирәк бит әле. Әлбәттә, ресурсы. Менә ул көне буе системада эшләп кайтса, мисал, системада эшли бит. Менә мин дә эшләдем мәктәптә 1 ел буе, инглиз теле укыттым. Менә мин хәтерлим, мин эштә көне буе балалар белән кичкә хәтле өйгә кайтам. Өйдә уже хәл юк. Анда яра кайната бар, ул караша, ярдәм итә, ашарга пешә. Шуңа карамастан мин бит инде вообще вот теге ресурс булмагач, минем хәлем дә юк. Минем теләгем дә уже юк. Гаилә эчендә теге иреңне кара, балалар карарга. Аннары ничек булып чыга? Без бөтен энергиябызны эштә калдырып кайтабыз да,
Менә мәсәлән, минем консультациягә киләләр, бизнес-ледилар киләләр, шәхсән шундый дәрәҗәгә җиткән ниләр инде алар, карьеристкалар киләләр, име? Ләкин алар мискеннәр шуның хәтле арган, талган, и без алар белән нинди тайм-аут алып алабыз, менә ял итеп алар, име? Алар определяция итәләр, нәрсә аларга кирәк, бу кирәк моңа, юкмы? Ул сез әйтеп киткән бизнес-ледиларның ирләре бармы? Ирләре бар. Менә без шушы ситуацияга икенче күзлектән дә карап карыйк әле. Ни өчендер һаман без тулы гаиләне генә исәптә тотабыз, ләкин бар бит әле ирсез хатын-кызларда төрле сәбәпләр белән яисә ирсез калган, яисә гомумән баштан ук ирсез булган. Менә Ландыш шундый вәкил дип беләбез. Ландыш, сезнең очракта ничек? Алайса без һаман ир-аттың хакы дибез дә, хатын-кыз хакы дибез. Үзе генә булса. Үзе генә булса нишләргә? Әлегә гаилә кормаган кыз буларак әйтәсем килә. Безнең депрессияга китергә дә вакыт юк. Башка чарабыз да юк дигән шикелле. Хәзерге дөньяда бик күп мөмкинлекләр. Бигрәк тә инде кияүдә булмаган кызларга дип әйтәсем килә. Шуңа күрә кияүгә чыкса ки мин яларны. Юк, чынлап, төрле профессиялар үзләштереп була, үзеңне төрле һөнәрдә сынап була бит инде, шулай бит. Ләкин барыбер кияүгә чыгып бәхетле буласы килә. Шулай, сүздә юк, һәр нәрсәнең үз вакыты, ансы шулай ук кирәк дип уйлыйм мин дә. Менә сез хәзер менә бу ситуациядә ничек күз алдына китерәсез үзегезнең идеаль тормышыгызны? Хатын-кыз буларак. Менә хәзер бит сез тәмин таптыгыз, эшләп, үзегез эшлисез. Кияүгә чыккач ничек кирәк үзгәрер иде сезнең ситуациягыз? Кая авышыр иде? Менә кызылга баскан кызлар кебек өйдәге эш акчады кирисезме, яисә инде эшнең күбелешенә башта тартырга әзерсезме ирегез хакына? Бу сорау буенча мин Гөлназ белән килешер идем. Баланс кирәк, килешү кирәк тормыш иптәшең белән. Сиңа нәрсә ошый, аңа нәрсә ошый. Шулай итеп уртак бер фикергә килеп, баланс тапсаң, күпкә җиңелрәк булыр иде дип уйлыйм. Менә баланс дөрес сүз, ләкин бит ситуация нидән гыйбарәт? Баланс дигәндә хатын-кыз ничектер балансын боякка авыша да, һәм без белгән ситуацияларда, шушы клубларга йөрүчеләр, шушы психологларга, коучларга йөрүчеләр хатын-кызларның күпчелеге ахырдан ялгыз кала бит. Иратка бу ошамый. Айбас, кара әле, менә әйттеләр име, менә ул хатын-кызлар эшкә барып шундый аралар. Мин беләсезме кайчан арам? Мин шимбә һәм якшәмбе шуның кадәр арам. Мин эшсез. Мин йөгерәм эшкә аннарсы ял итергә, аңлыйсызмы? Чөнки анда синең өеңдә кирим юылга, ашарга пешерергә 3 тапкыр, 4 тапкыр белмим андагы эш менә моннан, анда бик рәхәт түгел барсы. 50 ел элегрәк яшәп караган булса әйткән исем. Бик рәхәт түгел анда. Юк, аннары ашарга пешер дигәндә Гомар бин Хаттаб безгә нәрсә дигән? Көненә 1 тапкыр пешерергә, менә көне буена иреңгә мөмкин 1 тапкыр пешерергә, көне буена шу ашыйм. Хәзрәт, ашау турында безнең хәзер җавап бирә. Поэтому это же вообще ул ашау не проблема бит хәзер на самом деле. Аның даже кырю проблемасы түгел бит инде. Тыктың жуды. Үтүкләргә проводниклар бар. Тыгырга кирәк. Робот пылесос балаларың ярдәм итә, ник без делегировать итәргә, өйрәнергә тиеш бит инде. Олы балалар без бар анда, әйдә 3 яшьлек балада җыештыра теге әйберләрен үзе җыя ала индеме? Шуңа вообще проблема күрмим. Өйдә ничектер менә теге шулай итеп хәзер современное общество, теге феминисткалар инде бик күп очракта, менә хатын-кыз хәзер ни ирләр аларны там деградирует, аларны там абьюзит инде, менә шуның хәтле менә шуны пропаганда, и без хәшу менә яшьләр пропагандага биреләләр. Дөресен әйткәндә алай түгел чыннан да. Менә кызымны кияүгә бирдем, малаемны өйләндердем, тагын бер кызымны кияүгә бирдек, әйеме? Алхамдулилла. Ягъни анда бит инде чыннан да гармония. Эшлисе, менә кызларны эшлисе килми, чөнки алар күрмәделәр әнисенең көне бу эшли торган хәлен. Алар иде. Мин кайбер вакыт ул мескен иде тормышны тартып баручы иратларны жәлләп куям. Әйтәм, нигә соң аңа хатыны әз генә булса да булышмый? Нигә соң ярты көнгә булса да эшкә чыкмый? Әз генә жәлләп тә куям. Чиләгенә күрә капкашы табыла барыбер. Бар лидер хатын-кызлар, бар лидер хатын-кызлар, бар лидер булмаган хатын-кызлар, бар лидер иратлар. Әле бит һәрбер ират та лидер дигән сүз түгел. Шулай бит. Сиздә лидер булса ужас була. Бар лидер булмаган иратлар. Шуңа күрә теге әйтәләр бит, на берегу сөйләшергә кирәк. Менә алар бит инде зур тормыш юлына чыгалар, икәүләшеп, ачыктан ачык сөйләшергә кирәк. Менә син эшләргәме синең? Теориядә бик җайлы ул. Сөйләшү дигән сүз теориядә бик җайлы. Ләкин статистикасы күрсәтә, өйләнешкән 100% парларның 80-гә якыны аерылышып бара. Димәк,
Ни өчен? Вопрос. Менә бу сорауга җавабыбыз икенче тапшыруда эзләрбез, чөнки гомумән бик тирән тема. Без әлегә аны бызны кузгатырга гына тырыштык. Зур рәхмәт. Барлык сорауларны ачыклап бетерү мөмкин түгел. Тапшырып саларында әле тагын чакырырбыз. Беләсезме, хатын-кыз эшлиме ул, өйдә утырамы? Монысы мөһим түгел. Иң мөһим ул бәхетле булсын. Һәм ират Бәхетле итү сезнең кулларда. Мансы белән тулысы шәкилешәбез. Бәхетле булык. Сау булыгыз. Может, продолжим вне съемок?